Мансур Гиләҗев, драматург. Озак сөйләмәскә кушты, Казанга ашыга, шуңа күрә кыска гына сөйлим. Менә беренчедән мин барыгызны котлыйм, лауреатларны шушындый мәртәбәле, шушындый кичәдә сезне бүләкләделәр, мин чын күңелдән сезнең өчен сөйләп утырдым. Рәхмәт сезгә, барыгызга да иҗатыгыз өчен, иҗатыгызны ташламагыз, языгыз. Илдар абыйның мин инде күптән беләм. Мин ул вакытта 18 яшь иде. Мин кызга сөйләп идем, мин телевидениедә сөйләдем. Мин инде 18 яшьтән шигырьләр яза башлаган идем. Институт культурада укыганда алып киттем шигырьләремне. Илдар абый әдәби консультант, бардым, Илдар абыйга бирдем шигырьләрне. Илдар абый минем шигырьләрне ошатмады. Бу пессимистский шигырьләр ди, монда ди төшенкелек ди, монда ди азан дигән сүзләр дә бар ди. Мин инде әйтте ул да, син ди әгәр дә әдәбиятка чыгасың килсә ди, КамАЗ турында яз ди, БАМ турында яз ди. Әйтәм, Илдар абый, мин әле КамАЗга барып җитәләм, теге Чаллыга әйтәм. Менә Чаллыда басып торам бит инде. Әйтәм, БАМга хәтле барып җитәләм, бартам да, аннан кайта алмыйм әйтәм. Шуннан соң бу әйтә, шуннан соң иң кызыгы шунда. Менә Илдар абый шундый ни ул, акыллы кеше. Теге ничектер, аның теге подтекст генә әйбер бар язучыда. Аны онытмагыз, кирәк әйбер ул подтекст. Ул үзе шулай дип әйтсә дә миңа КамАЗ турында, БАМ турында, чөнки ул вакытта сәясәт шундый, совет сәясәте. Шулай гына чыгып була әдәбиятка. Үзе бер кашан да КамАЗ турында, БАМ турында язмады. Аннан соң инде мин әйтәсем килә драматург буларак Илдар Юзиевның драматургиясе турында. Менә бүгенге көндә мин күп кенә инде үзем теге драматург булгач та, күп әсәрләр язгач, кинофильмнар төшергәч, мин театрларда йөрим, мин Таиз җитәкчесе буларак та, миңа бүгенге көндә гафу итегез, бүгенге театрларның вәзгыяте, режиссерларның вәзгыяте ошамый. Менә мин театрга барам, анда мелодрама булса җылап булмый, комедия булса җылап булмый, комедия булса көлеп булмый. Чөнки менә карап кайтам инде спектакльләр, ниндидер резин спектакльләр. Менә мин әйтәсем килә шушы нидән торып, бүгенге режиссерларга нидер лаборатор дигән булып куеп аталар шушындый әсәрләр бүгенге көндә. Барасың спектакльгә, ни көлеп булмый, ни җылап булмый, ни чистардан кайтмыйсың. Әлек без барадыр, без Илдар Юзиевның әсәрләрен, Илдар Юзиев ул бик драматург. Ул шагыйрь драматургия аңарда. Ул шагыйрь буларак шушы драматургия килеп кергән кеше. Романтик рухлы әсәрләр язды. Сандугачлар килде безгә. Ашыклар тобы. Кырказлары артыннан Исламия Мәхмүтовның җырын халык җылап, тыңлап үскән кешеләр без барбыз да. Каясың ул спектакльләр хәзер юк бит алар. Кайтарыгыз Илдар Юзиевның спектакльләрен бүгенге көндә. Кая режиссерлар, каясың утырасыз монда? Качып лаборатория дигән булды. Мин просто ачуым чыга бу мәсьәләдә. Шуңа күрә әйтмәкче булам. Илдар абыйның әсәрләре бүгенге көндә кайтырга тиеш сәхнәгә. Мелодраматик, романтик рухтагы язылган пьесалары кайтырга тиеш бүген театрларга. Нишләп Чаллы театры куймый? Һаман куеп атасыз теге лаборатория әйберләр, кеше аңламый торган әйберләр. Гафу итегез әйткәнгә. Ул чабайга да монда. Илдар абый спектакльне кайтарыгыз. Без аны хөрмәт итәбез. Аллаһка шөкер. Рәхмәт.